Кайнатма. Бәк сөзі ол ират деген аңата? Неме? Ну, ират боладыр инде, я? Нур. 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 Нурбек. Нурбек боласың сен. Нурбек. Нурбек. Үй түгіл. Үй түгіл, о. У. Біздің бейінде аудио тыңлаушыларымыз бар, алар сенің неше киініп келгенін көрмейлер. Шуңа көрә ғарап тілінде сенің жазылған толстовкаңда Нурбек деп, еме? Ғарап харфләре белән татарча язылган. Теге иске татар графикасы булып чыга инде, еме? Бу толстовкаларны сез эшләдегез әңгәмә, спектакль өчен. Кора бөтенсен беләсең, я? Әзерләнеп киләм. Булдым, 2 тапкыр булдым янда. Миңа ошады. Кем уйлап тапты, син уйлап таптың? Бу спектакль дип аңлыйм мин аны. Грант җиңдеңме син? Я Инна Яркова, Диана Сафаровалар синең идеяны тотып алып булыштырман эшләргә. Ничек бара бу процесс? Дөресен әйткәндә, бик түгел хәтерләмим, но ахырсы грантка куелган спектакль бугай бу. Аны мин уйлап таптым дип әйтүдә бик дөрес булмас. Чөнки бар шундый режиссер Рома Феодори. Бик атаклы, мәшһүр режиссер. Аның инде алтын битләрен куйга урыны юк бугай фатирында. Шуңа күрә зур йорт сатып алган иде бугай ул Красноярскта. Менә безнең театр мәйданчыгының теләге бар иде шул режиссер белән эшләргә. Мин шул форсаттан файдаланып, аның теләге булган минем белән эшләргә. Минем теләгем бар иде, менә берәр локальный теманы шундый мәшһүр, уңышлы режиссер ничек ачар икән дип мин аңа тәкъдим иттем, Әлфия апага багышланган бер нәрсә эшләргә. Һәм ул килде дә Казанга. Без Әлфия, безнең шундый ысул инде. Башта артист үзе төрле акциялар ясый инде. Акция дип атыйбыз инде без аларны. Этюдлар дип әйтсәң дә була инде. Черновиклары булып чыга инде. Нәрсә телисең, шуны эшлисең, нәрсә сизәсең, нәрсә туясың. Һәм менә мин бөтен Әлфия апа турында дип башлаган акциялар, этюдлар әти темасына кайтып кала иде. Шуңа күрә бер мәлне ул әйтте аны. Сиңа бит Әлфия апа түгел, сиңа әтиң белән синең анда мөнәсәбәтләреңне эшләргә кирәк инде. Чыгарга кирәк. Дип әйтте дә, мин бик курыктым ул әйтүгә. Мин башта ук ризалашмадым. Ансы куркытты. Ну, белмәйм, чөнки ул дөрес теге ничек әйтергә. Тотып алган сиңа теге синең ноктаңнан ниндер проблемный. Теге сөйелгә баскан кебек. Сөйел сүзен эзләп утырдым. Ну, мин кешеләргә моң театр турында сөйләгәндә, гел әйтәм, барырга кирәк шин татарга. Аннан соң моңга, әңгәмәгә дип гел әйтәм, менә шул спектакль менә сезнең менә моң площадкасында иң көчлеләрдән, иң кызыклыларыннан дип саныйм мин аны. Һәм хәзердә менә безнең тыңлаучылар, караучылар шунда барып кайтуын телим. Чөнки без синең бәхәс сөйләшәчәкбез, ниндидер моментларын әңгәмә турында, име? Алар бит аны күрмәгән. Миңа шундый теге әрни йөрәк, ничек синең баскычларга ятып җырлаганыңны кеше күрми. Шундый кызык җыр ул, мин яратам ул җырны. Ул импровизациямы? Ул ничек синең гел әзме күпме инде анда теге схемасы бар дип әйтик, ләкин импровизация. Син анда ятасың да, син чынысың. Миңа грант бирмәделәр. Акча бирмәделәр. Кызык, миңа ошады. Молодцы. Анда сез чакырасыз булып чыгат Исламны да, Ислам Валиевны. Һәм Сугдер Лудуп. Туба егетен чакырасыз. Анларны нигә өстәдегез? Син генә җитмәдең, герой буларак, синең әтиң белән мөнәсәбәтләре җитмәде, тагын өстәргә булдыгыз. Нигә анда шундый урыслар димешли усиление эшләргә булдыгыз? Ну, мин әйткәнемчә, безнең ысулда инде артисттан бик күп әйбер килә, импульслар, тәкъдимнәр. Шуңа күрә минем тәкъдим иде Ислам белән Сугдерны чакыру. Башта беренче импульс теге син аңламыйсың, шулай тойдым мин менә Ислам. Аннан соң инде үз-үземә аңлаттым, менә Исламда бит күренекле ата баласы Рөстәм абый Валиев улы һәм ул әтисенең эшен дәвам итә дисәк тә була инде заманча. Сугдерның да әтисе бик кызыклы кеше, ул язучы, шагыйрь, Будда монахы, ләкин кызганычки аның хәзер сәламәтлеге бик начар, ул парализован, ул сөйләшә алмый,
Шуңа күрә бу темада да уртаклыклар бар иде. Һәм сезнең белән Йолдыз. Ия, ул да Фәрваз абый кызы инде. Атаклы. Йолдыз анда тәрҗемәче ролендә генә булып чыга. Ну, мин әйтер идем, ул аерым бер роль дип әйтер идем. Чөнки бу менә башка театрлардагы кебек тәрҗемәче түгел ул. Чөнки башка театрда анда алдан ук билгеле нинди сүз әйтәсе артистның. Ә монда гел төрлечә. Ул һәм монда һәм хәзер булырга тиеш һәр вакыт. Шул мизгелдә булырга тиеш. Һәм анда бер хәтерләсәң икенче баскычка менгәндә шундый анда баскычлап бара бит инде. Икенче баскычта мин анда бик тиз татарча сөйли башлыйм. Һәм анда мин үзем дә нәрсә сөйләгәнемне кай вакыт аңлап бетә алмыйм дигән шикелле. Мин ул вакытта Йолдызны тыңламыйм. Шунасыңмы? Йолдызны бит тыңлый урыслар гына ул мизгелдә. Урыс татар телен белмәгәннәр. Мин тыңлыйм бит Йолдызны Тува телендә генә булганда. Ә кемдер миңа әйткән иде, менә татарча булай да аңлаган кеше. Йолдызны тыңлавы аерым бер спектакль. Я ишенче тапка барасы булачак. Кил. 25-е. Китеп торма. Әйдә. Ана кызык шундый Йолдыз каядыр кырга гына утыра, име менә байтып аякларын күтәреп микрофонны куя да, име шулай дип кенә кешегә карамыйча микрофонга терәлеп тәрҗемә итә. Ну я уйлаганым, ятлаганмысың бу мәйтәм моны бөтен әйберне. Моментында тәрҗемә итә икән. Чөнки мин гел төрлечә сөйлим бит инде. Юк, безнең бар инде маяклар. Инде. Но барыбер гел төрлечә. Без тәкъдим иткән идек, менә бер моментта анда бит инде менә мин әти белән мөнәсәбәтләр турында сөйлим, исламда сөйләп ала әтисе турында, сүгдәрдә сөйләп, бер мизгелдә тәрҗемәче Йолдыз да сөйләсә кызык булыр иде дигән фикер бар иде, ләкин Йолдыз ул фикерне, ул тәкъдимне кабул итмәде. Йолдыз шундый менә сүз җитми аңа. Йолдыз шундый Йолдыз. Ну менә мәктәптә укыганда без аның белән проектта укыдык. Һәм мин дә табадырым әтинең фамилиясын китапта. Ул да табадыр. Безгә сөйләр менә бу Йолдызның әтисенең фамилиясе дип безгә сөйләр яны. Без аның белән мин дә горурланам инде, ул да горурлангандыр инде әтисен күреп. Син үзең менә әтинең китапларда күргәндә нинди хис итәсең? Юк, әллә ни хис итмим, теге миңа инде ул шундый табигый. Менә балачакта кичне чакта хәтерләмим. Безнең хәзер әтинең оныклары, аларның телефоннары бар инде. Алдан белмиләр микән инде, карамаганнар микән китапларын дәрестә башланып китә, инде дәресләр. И бу алар телефоннарын алып, оныклар инде. Әтигә җибәрәләр гаилә чатына. Бабай, син монда китапта дип. Сине. Менә андый моментлар була. Инде горурлану хисе. Миндә бу кешенең туганы, ул бит әтинең билгеле булуы. Ул минем бернинди дә миннән тормый. Ләкин мин үземне ничектер якынлаштырып, менә мин дә шундый дип хис итәм. Менә шулай психология ягыннан ничек аңлатырга тырышам инде. Ничек син дә мәшһүр? Имештер ки. Үзем бер эшләмәм. Ләкин әтием шундый булган күрә, имештер ки мин дә шундый мәшһүр. Ну минем берникадәр хәтта комплекста бар иде. Хәзер дә бардыр инде. Теге минем бүтән уңышларым фамилиям аркасында дигән. Шуңа күрә, мин шуңа күрә Питерга киттем. Качтың. Анда әтинең фамилиясе бер нәрсә дә әйткән. Бер кеше белми.
Кайнатма. Дуслар, барза сәлем. Бу Кайнатма подкасты. Без сезнең белән монда җыелабыз талантлы, сәләтле шәхесләр белән аралашырга. Бу проектны Болгар радиосы һәм Ями Music Label белән бергә эшлибез. Аларга аның өчен бик зур рәхмәт. Һәм безнең кунакта бер кемгә дә билгесез Нурбәк Батулла дип әйтәсе килә. Әлбәттә, ул билгеле һәм сез аны беләсез. Ул безнең хореограф та, биюче дә, актер да, артист та, име? Актер да. Киноактерда. Нәрсә эшләмәгән эше калмады. Һәм без аның белән бүген ирекле темага аралашырга булдык. Менә син әйттең ниме? Качтым дип Петербург. Мин нәкъ шулай ук качтым Мәскәүгә. Һәм бөтен социаль челтәрләрдә башланганда мин үз исем белән чыкмый дирим. Чөнки үз исем белән чыксам, бөтен кеше Айсуга кушылган. Айсуның анда элек социаль челтәрләрдә лимит бар иде. 10 мең дус кына булырга мөмкин, 4 мең дус. Һәм Айсуның тиз җыйладыр ул лимиты. И бөтен кеше миңа кушыла башлый. Хотя бы сеңлесенә. Хотя бы шулай. Шуңа күрә мин сәхифәм бар, ләкин мин аның паролен да хәтерләмим, инде Лейла Лерон дигән хәтерләмим. Күптән түгел генә менә мин үзгәрттем яңадан үз фамилиямә һәм исеменә. Менә бу елны гына. Исем ПП Мейган. ПП Мейган идем бит мин. Менә минем дә хәфимдә кеше күрмим, монда аудио кешеләр ПП дип язылган. Мин бик күп футболкалар. Шуңа син гел таба алмыйдыр кирәк булганда. Кем соң әле син? Не, шулай буласы килмидер, Лерон буласы килмидер. Чөнки синең кебек булган миндә дә. Юк, миңа фамилия бик ошыдыр, мин гел Батулла дип. Ләкин менә Петербургта Батулла дип йөридер. Ну, сәер кеше өчен истә кала торган. Шуңа сәер ки истә калырга җиңел. Шул шашин. Шулда шул. Бу иң кыска подкаст бүген. Әйдә, сөйләшеп китик, соңгы вакытта нинди спектакль, кино, китап. Өчсендә иде, өчсендә булыр. Нинди кинога булдың һәм кайсы шады? Мультфильм карадым. Әйе. Приключения да Винчи дигән берничә көнлек улларым белән карадым. Бик кызык. Леонардо да Винчи турында. Әйе, бик нык тәкъдим итәм. Бик кызыклы. Әле һаман да шул мультфильм тәэсире астында йөрим. Шундый шәп эшләнгән, ул курчаклардан эшләнгән мультфильм, теге стоп моушн ысулы белән эшләнгән инде. Бик авыр ысул. Әйе. Шундый иҗади, шундый тапкыр, шундый кызык. Ну, гомумән теге да Винчиның шәхесе дә кызыклы бит инде ул анда теге. Мин да Винчины яшь итеп күз алдына китерә алмыйм. Менә ул минем өчен шундый. Бу мультикта бабай ул. Әйе, тоже бабай. Ул бит теге мәйетләрне ярып, анатомия өйрәнгән кеше бит инде. Гомумән ул теге яңарыш чорындагы шәхесләр, алар теге күп кырлы булган. Математиканы, рәсем сәнгатен, анатомияны да, медицинаны да белгән. Миңа шундый күп кырлылык ошый. Шуңа күрә мин берничә көн уйлап йөргәнем, менә бер шундый шәхес турында бер карыйс килә дип. Шуннан соң теге тәкъдимнәр чыга бит. Социаль челтәрләрдә. Аны кем эшләгән? Бу кемнең мультфильмы? Бу чит илләр теге Рататуйны эшләгән ширкәт. Ярар. Аңлашылды. Балаларга шады, балалар аңлады. Шады, ну анда балалар аңламый торган шаярулар да бик күп. Шундый кызык. Бик кызык. Бик кызык. Вообще искиткеч кызык. Менә подкаст чыгуга чыкканчы карарга сүз бирәм һәм аста язачакмын, комментарийләрдә карадым, ошады дип көтөрсең. Алайса спектакль. Кайсы спектакльдә булдың? Спектакль. Хәтерләмисеңме? Күптән юк теге. Күрәсең, хәтердән җуылган инде. Күптән булганы юк име? Спектакльләрдә. Мин иң соңгысы ул булды Көл. Көлдә. Юк, менә безнең Көлдә булганым бар минем. Көл яхшы спектакль. Ләкин мин күптән теге чыккан арада булган идем. Көл бик яхшы спектакль. Мин берничә ай элек булдым анда. Ансы яхшы. Әнә син искә төшерүчем сиңа булышырга тырышам. Ну, үзебезнең мәйданчыкта чыкканнарына караганмындыр мин. Соң Илдар Аликбаевның 15700 фәлән саннардан перформанс белән бию имән дә булды. Автофикшн инде ул да я. Мен чакырганнар янда, мин була алмадым. Ул бит егет, аның диагнозы бар. Дип аңлыйм,
ул ВИЧ-инфицированный. Әйе. Һәм ул шул спектаклендә үзенең тойганын Әйе. сөйли. Ошадымы сиңа? Әйе. Ну, ошадымы дип әйтү, теге автофикшннарны гомумән алай тәнкыйди карау катлаулы. Теге кыю, үзе турында сөйләү, ошадымы, ошамадымы дип мин алай әйтә алмыйм. Сокландырдымы алайса, ярар? Нинди хистә? Бик туры килмидер, чөнки миңа ошады, күбрәк ошады. Ошадымы, ошамадымы дигән категорияларда. Мин бер тапкыр тәбрис белән сөйләшкәнем бар, площадкасы турында. Һәм ул әйткән, бөтен башка килгән уй-фикерне, эшләгән эшләрне спектакль дип атарга ярамый инде дип әйткәне бар аның. Ничәптер шуны сүзен истә калган. Чөнки чыннан да эксперименталь әйберләр эшләнелә монда. Мин бер тапкыр чакырылган инде спектакль дип чакырылган идем. Һәм ул спектакль булып чыкмады, мин анда катнашырга тиеш булып чыктым. Мин теге морально әзер булмасам, кайдыр катнашырга. Минем өчен ул авыр кушылып китергә, һәм мин анда теге сноб вариантында булган микән, ябык булганмы микән инде. Анда менә команда белән эшләргә кирәк, һәм мин команда белән бөтенләй сөйләшергә. Децентрализация булганда. Децентрализация, син беләсең ул спектакль. Минем өчен бик авыр булды. Мин сәгать ярым Мәйтәм, кашан китергә, кашырга, кашып булмый. Кашып булмый, син инде анда катнашасың. Әлбәттә, ахырдан теге утырып, уйланып утыргачтан, яхшы, кызык, кирәкле әйбер, яхшы проект, но мен спектакль дип атамасын. Менә шундый моменты бар. Димәк, 1570 икән исә шул. Юк, мин соннарын дөрес хәтерләмим. Нигә шундый соннарны сөйләгәнсең ул? Менә ул спойлер була инде, мин әйтсәм. Әйтергә кирәк. Ну, бик спойлер да түгел, ләкин Jinsi органның сантиметры. Юк. Шул тирәдә анда менә шул диагнозы булган кешеләрне рәсми теркәгәндә, аларга шул сан бирәләр. Менә ул теркәлгән вакытта Татарстанда шул 17 меңме, 15 меңме фәлән кеше теркәлгән булган рәсми рәвештә. Бу, спектакль дип атыган ярар. Ул ниндидер профилактика йөзеннән эшләнелгәнме, теге уйландырыр өчен менә шундый кешеләр бар, беренчедән. Сакланырга кирәк икәнен, нәрсә өчен эшләнелгән дип беләсең син? Аны Илдардан сорарга кирәктер, авторыннан ни өчен ул аны эшләгән, беренчедән шундый фикер әйтәсем килә. Икенчедән, бөтен сәнгать әсәрләрендә дә андый ниндидер прагматик файдалы максат эзләргә кирәкмидер. Чөнки кайбер сәнгать әсәрләре алар һәм дөресен әйткәндә шын сәнгать әсәре ул андый уйлар белән эшләнмидер. Кая әле мин шундый сүз әйтим әле дип эшләнмидер. Ул менә ниндидер иҗади импульстан чыгып эшләнәдер. Аннан соң инде тәнкыйтьчеләр иҗатчының үзенә алар аңлатырга аңлата алалар. Аңлатырга тиеш дигән әйткәндә. Тамашачыга һәм иҗатчының үзенә. Иҗатчы үзе сәнгать иҗат итүче кеше үзе аңлап бетермәскә мөмкин. Син тәнкыйтьне укыйсыңмы, тәнкыйтьчеләрнең тәнкыйтен? Әйе, әлбәттә. Кемнәрнеке сиңа ошый укырга? Ошамаска мөмкин тәнкыйть, әлбәттә. Ләкин син аны карап барасың, көтәсең. Менә кызганыч ки, менә андый бер исемне атавы авыр. Бездә ул тәнкыйть институциясе бик зәгыйф. Бездә тәнкыйтьче ул менә үзен тәнкыйтьләүче генә дип уйлый. Менә шул аңлатучы ниндидер фәлсәфи яктан, тарихи яктан, сәнгать тарихы белән нинди бәйләнештә булган бик сирәк очратам мин андый язмаларны. Бездәге тәнкыйтьчеләр үзләрен теге җимерүче дип күз алдылар күбрәк, кызганыч ки. Чөнки үзләре аңламыйлар. Менә вакыты шундый бит, кешегә позитив әйберне уку кызык түгел. Шуңа күрә алар менә бу вакытка. Ул позитив булмаска да мөмкин. Аякны күзен җыяра. Менә шулай ул. Кеше әйтә, ничек утырасың син дәйдә, шулай аякларны күтәреп дип. Утырасың. Миңа уңайлы, чөнки миңа уңайлы. Уңайлы шөгыльләнгәч шулай була ул. Менә Бәлки син дә шөгыльләнәсең. Мин гыша утырам. Син нинди физик Иртә белән зарядка ясамасам, көн түгел. Машалла. Көнем көн түгел, мин бер 10 минут минимум ясыйм зарядка. Нинди күнегүләр ясыйсың?
Боштан бошлыйсың инде булай, бошны эзлек нейтем инде. Менә растяжка дип атала, растяжка. Мин иң зур куркуым ул автобуска менгәндә нигәдер. Мин туннан, ниме? Миңа 60-65. Һәм мин автобуска менгәндә аягымны күтәрәм дә артка китәм. Җиңелгенә күтәрелеп китә алмыйм, аңлыйсыңмы? Менә шундый әйберем булмас дип куркып, мин шуны эшлим, уйлап кара. Менә шундый. Әйбәт. Башта шундый уй бар да, мин шуны күрәм, мин хатын-кызларны күрәм, алар тун кигәннәр, алар авыр, һәм алар күтәренәләр дә, шул дип артка китәләр. Менә булай миңа кирәкми, пожалуйста. Ярыймы? Шуңа күрә мин идәнгә кул белән тисәм, менә байтып, мин инде бәхетле. Минем өчен митем. Мин әле яшь. Менә шулай итеп, һәм иң яратканы ул ахырдан мин ятам валикка, кулларны күтәреп, чөнки теге әзрәк кенә теге горб ничек булат атырчы? Бөкре буласы килми. Бөкрене бетерер өчен шулай итеп көнне 1-4 минут ятам. Һәм нинди җыр тыңлап ятам дип уйлыйсыз? Мин җырсыз ятмыйм. Усалның син беләсең, 15-2. Шуны белмидем булай. Үзем дә усалны тыңлыйм. Ул миңа шундый, мин эшкә чыгып киткәндә, мин гел куям усалның 15-52 һәм ул мине шундый менә дәрт бирә, мин усалланам, ничек шуннан да усалланам. Бугыма миңа бу иректе. Мин чыгып китәм эшкә. Менә шулай җаным. Мин башка треклардан күбрәк яратам. Кара урман. Кара урман бар, Малси мюзик белән. Анда күпсе Малси мюзик. Юк, ансының SBTK белән. Кәримәле урманнарга. SBTK белән һәм Зөләйха сүзләре анда. Зөләйха Камалова. Яхшы шагыйрь. Белмим, аны сүзләрен икән белмим. Юк, мин беләм, юк. Мин уйлаган гел усал яза үзенең текстларын. Юк, бу ниндидер лаборатория нәтиҗәсе. Ниндидер түгел инде, ями мюзик ясаган музыкаль лаборатория нәтиҗә. Һәм миңа калса бик яхшы нәтиҗә. Супер нәтиҗә. Мин плейлистта юк җыр, мин ничектер. Һәм син әзерме? Мин ансы вот Малси мюзик белән. Син әзер түгел. Мин шөгыльләнәм шул. Ул да бирә дәрт, мин дә бар ул, мин антонларга ятам. Менә алайса кино аңлашылды, мультфильм аңлашылды, спектакль аңлашылды. Китап? Укыйсыңмы син китап? Тырышам укырга. Менә хәзер укып бетереп барам. Эдуард Кочергин дигән шундый театр рәссамы бар. МДТда инде, Малый драматический театр. Лев Додинның театры, шундый супер мәшһүр театр инде. Рус мәдәниятының баганасының берсе дип әйтик инде. Шул театрның бер әгъзасы, рәссам Эдуард Кочергин, аның «Крещенный крестами» дигән китабы. Искиткеч кызыклы китап. Ничек кулыңа эләкте ул синең китап? Миңа Петербургтагы дустым бүләк иткән иде, актер Даня Шигапов. Ул Казан егете, үзе башка бер шикарный театрда эшли. Һәм ул миңа бүләк иткән иде аны. Аннан соң күп еллар ятты иде, мин аны укымадым. Алена укыды аны беренче итеп, һәм Алена миңа аны тәкъдим итте. Ул ятим калган. Әтисе хәтерләмим, вафат булганмы, сугыштамы? Сугышка хәтледер инде. Чөнки сугышка хәтле, икенче бөтен дөнья сугышына хәтле туган бала ул. Әнисе полячка, полька. Ул аны алып китәләр репрессиягә эләгә, төрмәгә, һәм менә әтисе дә, әнисе дә калмагач, махсус шундый балалар йортлары була. Әтисе, әнисе шундый политический статьялар буенча утыра торган кешеләрнең балаларын тота торган махсус балалар йортына эләгә. Аннан соң сугыш башлана, Ленинградта блокада башлана, шул блокада башлангач, шул балалар йортыннан да 5-6 гына баланы эвакуациягә алып китәләр, очкышка утыртып, бу очкыш һавада яна башлап, аварийный посадка, берничә төн алар урманда яшиләр, шул абыйлар белән, хәрби абыйлар белән. Аннан соң барып җитә Себердәге бер балалар йортына эләгә, шунда бераз үскәч качып китә, аның хыялы була шул Себердән Петербургка барып җитәргә. Һәм ул 6 ел бара Себердән Петербургка. Аның максаты була теге әзрәк һава җылыткач, анда майларда кача торган була ул. Һәм максаты киләсе төбәккә күчеп өлгерергә.
һәм шул төбәктә инде милиция тотса да ярый, чөнки шул төбәкнең балалар йортына бирәләр һәм ул әгерәк якынайган була Петербургка, Ай-яй. ну Ленинградка инде ул вакытта. Һәм ул Кышын ничек кышлый да? юлда бандитлар белән аралашу, бандитлар аны өйрәтәләр урларга, анда аны теге сугышырга өйрәтәләр, аннан соң тагы бер бандитларны очрата, анда берсе хант була, теге ханты мансист, теге хант халкы. Ханты була, иә. Ул аны өйрәтә ничек анда шалаш жасарга, ничек ут тергезергә, учак ягырга, шырпысыз анда. Вот ул шундый теге просто прокачанный булып. Питерга килеп җиткәнче инде бандит, урлаучы һәм Рәссам. рәссам булып кайта. Килә. Ну, ул бала чактан ук аның сәләте була, ул Сталин белән Ленинның профильләрен тимер чыбыктан ясап, үзенең тамагын туйдыра, шул качып йөргән вакытларда инде. Аннан соң бер детдомда, детдомның начальнигы була бер абый, ул япон сугышында катнашкан була һәм әсир төшә японнарга. Дегендә әсирлектә японнар әйтәләр, без сине әсирлектән җибәрәбез, әгәр дә син безнең анда теге якудзалар бар икән, теге япон бандитлары. Шуларның системасында инде нидер теге татуировка ясаучыларның имтиханында син үзеңнең тәнеңне биреп торсаң, без сине әсирлектән җибәрәбез дип. Бу ризалашкан һәм шул детдом начальнигының бүтән тәне анда беләзектән алып муенга хәтле, муеннан алып тубыкка хәтле бүтән тәне япон мифологиясе була. Өйрәнгәннәр теләре хәтле. Өйрәнмәгәннәр, имтихан биргәннәр. Искиткеч югары сыйфатлы. Һәм ул сөйли, ничектер аңа теге серләрен ачкан, шул япон татуировкасының. Һәм ул татуировщик булып эшләгән, әле ул колонияда да утырып, теге күп качкан өчен бер моментта аны колония ул инде теге балалар төрмәсенә эләгә. Анда ул менә шул татуировкалар ясап, үзен коткара дип әйтә. Чөнки ул теге бик ябык, теге була, теге авторитетный, абруйлы бандитлар аны үз канат астына алалар, чөнки аның менә шул һөнәре булганга күрә. Ул карталар ясый, теге уйный торган карталар инде, татуировкалар ясап. Менә шундый Син сөйләгәндә менә үбирле сөйлисең инде, шуңа ошаган. Кешенең биографиясе просто. Үзе язган инде бу китапны, биография. Кызык. Ә син үзең язарымы үзең тормышың турында биография? Шундый уйым бар. Ну, миңа калса, һәрбер кеше тормышында бер китап яза ала. Бу инде минем фикер. Инде шулай. Әле ул син язучы дигән сүз түгел, әлбәттә, син моны язып кара. Ул Фәрит абый Бикшәнтәев әйтә, син бер спектакль куйгач, син әле режиссер дигән сүз түгел. Син унны куй, 10 спектакльдән соң. Ну, шартлы сан инде, әлбәттә. Унысы да яхшы булырга тиеш инде. Юк. Яхшы булу. Юк, гомумән яхшы начар категориясы зур сәнгатьтә юк бит. Ну, без кертәбез инде, обычный народ дип әйтәләр ичендә. Менә без кертәбез, яхшымы, ошадымы, ошамадымы дигән әйберләр. Сез әлбәттә сез инде икенче атмосферада яшисез, безгә әле алай уйларга үсмәгән, анда уйларга. Юк инде үскән. Просто теге фокусның, игътибарның фокусын әзерәк үзгәртсәң, теге менә бүтән хәтәр сәнгать әсәрләре үз чорында алар аны бик әскиш кабул иткән бит. Шул. Гафу итегез мине. Малевич, шул Ван Гог. Ван Гог абыйсы булмаса бөтенләй ачтан үлгән кеше булыр. Супер. Ну, аны да продюсерлар ясаган миф дип әйтәләр хәзер. Хәзерме? Анчы безгә аны алдап сөйләр әле дә. Ну, миф тудыралар рәсемнәрен кыйбатрак сатырга. Ну, инде әйтәләр Белканың продюсеры яхшырак, шуңа күрә күздән күпкә кешеләргә дип. Игә теге кемәле күгәрчен дә бит инде, ул бит инде күсенең бер төре. Ләкин анда продюсер. Күсесе. Ләкин аның продюсер да яхшы. Фанатлы күсе. Шуңа күрә без аларны яратабыз һәм ул күгәрчен шундай әйбәт дигән булабыз. Бүтән кешегә продюсер кирәк, бүтән бергә дә продюсер кирәк булса. Менә карга күбрәк шул. Нәрсәгә? Ну, каргалар акыллы бит алар. Я сөйләшиләрме шундый? Уеннарда бар аларның. Те уйный белгән хайван бик зур интеллектка ия дип әйтәләр. Ушаларга мөмкин. Истә калдыра. Менә теге карга оясын тузгытырга ярамый диләр бит. Дөрес. Ну,
шуқып кете башым. Қалса сен қорғаны сойлайсың, теге әзірек кіне кішіден ойырылып тұрырға. Бүтін кіші күгәршін сойлай, это мейнстрим. Yok, күгәршінлер шынықты күсе битін. Аны біз сенен білен оңды, біз қолаң кіші оңды менкен. Yok, ауылда бірақ қойты ұрлық ошап өскен күгәршін тәмледір ол? Ну, қойдыр. Yok, қорғаны мен ошам. Қорға өшлі ол деген алар тобалар біздің қойласы. Меңа лошынлар ұшый, меңа ұшый құшлардан, білесің мінесе, кімәлі ол ябалақ. Бек ұзақ ябалықтарға яратып бергенім. Бүтін ол қала ябалықтан емен. Шешкен заколкалар ябалақ, футболка, сумка, бүтін ябалақ. Нәрсе біле етірге лейді деген сұрау үйгіе. Кіші ябалақла ебірін біле етесің, мен шошқан ең бір 6-7 ел шул ябалақ темасына. Әсен қорғақтығы берер ең қоя. Татуировка ясатырын бәлген, но татуировка ясатасы келмей. Есеге? Энеден қорқам. Шынар? Қорамыш йотсаң? Біріншіден. Ну, алай ки... Yok. Қорамышы бар, ауыртайшын, ну, қорамасың. Сен енеден қорқмайсың, ауыртуынан қорқасың. Бұлай үшін, мен сен... Уколлардан нелерден қорқмай, мен де қан алғандан... Мен қан алғанда қорасаң, менің бош әйленерге мүмкін. Шонқыр мен қорамышы нормально. Қорқыншы туыр. Мен қызықсынып қорым қой вақыт. Мен яратамын. Сен еткен еміне, ол Леонардо да Винчи мәйітлеріні кескен деп. Мен болашақта әнегес етедірім. Мен шондай кіші болашақ мәйіттеріні кесіп, баларыны оқтарып, анда шондай кіші боласым келген еменім. Әнеге доптырыдыр. Мен қоян келген сен аңды ой фикір деп. Шонқыр мен анан қорқмайын деп ойлаған ем. Лекен бір мезгіл мына қолыма операция жасағаннары, мен қызығы ішінде, анда мен наркоз жасамағаннары. Бай бошлық көтеренде, врач мені уже тірсегі білен қысып тұра мені қорамасын үшін. Мен бошта оңламаған ем. Бір мезгілде қораған ем, бош әйлене башлады ем, дейін соғымда түштім. Міне, оңайсың ма? Алар аны біледер нешіктіргенде, шындай моментларын. Мен қоннан өзім қорқмайын деп ойлаған ем. Лекен бір моментта оша башлады сүйекіні көрген мемекен, шындай индире, ебіріне психика әзір болмаған ебіріне көргештін. Жоғалтты менде, сознанияны деп етедер енді. Сен ютубтан іспесақ қорайсың ма? Қорайым, иә. Еден топ 3 нәрсе сен қорайсың қам нәрсеге? Нешкен уақыт ұзырасың екен? Нұрбек қойта да, әйтті балаларына тәк тимегіз, Алена менің. Жоқ, алай жоқ түгіл. Міне Әлмәтке бардым бір күнне автобуста 4 сағат, шында ютубтан қорап бардым. Бір шындай ұстаз бар енді, Будда фәлсәфәсі бойынша. Біздің ұлттығы Далай Ламаның рәсми уәкилі. Тігі шарлатан не түгіл. Рәсми дин уәкилі енді. Гише енді ол тігі әфәнді деген шекілі, ұстаз, қожа деген шекілі. Жан Асырттен. Тігі мулла деген вариантта, гише мулла деген вариант. Хазірет, Тінде, ол 29 яшынан берлі Рәсейді Будда фәлсәфәсін тарата деп етегенде. Будда дini... Деп еті түріс түгіл, фәлсәфә көбірек болды. Дini түгіл, әйе. Мена бір қызықлы олай. Қайрында аңа 65-лер мекен, 70-лер мекен, ғұмыр бойы Рәсей. Олайда менің қармым шындыдыр дейді. Аны жібергендер бетін 29 яшында оқы бітіргәш. Анда Тибетта 16 ел оқилар. Яғни кішіне ешінен берелер баланы? Бір 5-6 ештен берелер. Оның әтесі де манақ болған енді. Міне кіші өлі, әтесі манақ болған, әнші бола тапқан. Манақлар бітті, бола тап болмай деген ейбір бар біт. Ну, ол тігі черный монашество, оңауша христианство да... Анда кетірге яры бит алардан. Башта манақ болалар да алар, бір мезгі алар кете алалар да, ғойлы түзелі құра алалар. Ансы бар, әйе. Мен шоны тыңладым. Мен көптен тыңлаған жоқ еді. Çünkü Петербургта оқыған уақытта мен бөлмедегі көршім mesela сөйлеген ем бұғайынан, жоқ ма? Жоқ. Ол Будда фәлсәфәсі білен нықлап қызықсына башлады да, һәм шундай оңай жаққа өзгере башлады. Біз бір бөлмеде тұрғаш, өзгерішін көріп? Әйе, мен айтам, қарайлы бұлай да бұлай екен. Оңай жаққа өзгере алай екен кіші. Мен де оның артынан қызықсынып, шылай бір ара қызықсынып бергенім.
Әбәсмен тотарлар арасында менә мин белән үзем тотар булганга күрә. Һәм бер 10 ел элек мин иудаизм белән буддизмны бөтенләй аермый дим. Минем өчен анда нидер ясалган 6-7 куллы утыра. Индуизм дип әйтәсең килгәндә. Индуизм дип әйтәсең? Иудаизм. Индуизм, индуизм белән буддизмны татар халкы аермый. Менә анда 6-7. Бәлки аны мин дә ныклап аермыймдыр, дөресен әйткәндә. Миңа ике рәсем күрсәтсәң син хәзер монсы индуизммы, буддизм. Ну, 6-7 куллылар инде күбрәк индуизмдыр. Анда буддизмда да алары бар. Петербургта бит беренче Рәсәйдә булган Анда иң Датсан. борынгы Датсан, Анда булганым бар. Һәм ул минем күршем хәзер Бурятиядә, шул монастырьда Будда фәлсәфә академиясе ничек Будда академиясында академия дип атыйлар инде. Мин күп очракта менә шул буддизм турында сөйләгәндә кешеләргә үземнең социаль челтәрдә дә күтәрәдер ул темаларны. Ул аспектлар диләр içinde Тара, аннан соң Манджушри дигән аспектлар бар анда, шулар турында сөйләгәннәрем бар минем. Һәм миңа язлар Ләйлә, нинди секта турында сөйлисең, фәләмсмәтән халык белми икән әле дә безнең Рәсәйдә 3 дин рәсми рәвештә бар икән. Буддалар бик күп, менә шул ук Сүгдәрнең әтисе Будда монахы. Алар Рәсәйдә ул рәсми рәвештә ул секта түгел икән. Калмыклар, Тывалар, һәм менә Казанда да бит бурятлар. Датсан шисләр килгәннәр. Менә Гиша Тинлейнең гел Казанга килгәне юк дип беләм. Уфага еш килә ул. Менә мин караган лекцияларда аның Уфадан. Бездә күрәсең теге кертмиләр. Менә Казанда ачыганы беләдер, менә ачырга тиешләр Датсанны калмыклар белән бурятлар кемнек була икән ит алмадылар да, дус була алмадылар да, ягъни яптылар ул теманы. Кем эшләргә тиеш, беләсем, кем эшләргә тиеш аның дизайнын чашны ясаган. Дашинамдаков. Ул бит бурят ахырсы. Ул ризалык биргән инде. Эшләсәгез, мен сезгә бирәм. Булмады инде, менә. Шәп булыр иде. Шәп булыр иде. Менә. Мин яратам ул теманы. Нәрсә сөйсең, Гиша? Ул бик гади әйберләр сөйли, теге мин кайвакыт теге мин үземнең тәкәббер аңым белән теге бик гади әйберләр сөйли бит инде бу дип кайвакыт уйлап куям, аннан соң үземне шул тәкәбберлектә минлектә тоткалыйм инде. Ну, аның ул менә шул миңа нәрсәсе ошый, ул әйтә, менә сез ул шундай мисал китерер идем мин. Теге бар бит инде суфийчылык та, әйме? Кайбер кешеләр теге шәригатьне үтәмичә сразу суфийчылыкка күчү турында уйлыйлар, мәсәлән. Син базовый әйберләрне үтәргә өйрән башта, кем әйтмешли анда, әйме? Бу да шулай дип әйтә. Син анда дзен буддизмга омтылма, син башта гади кагыйдәләрне үтәргә өйрән. Ул теге дебютный хаталар, дебют ул теге шахмат уйнаганда син дебют уенны башлау инде теге. Сәхнәдә дебют дибез бит инде, син беренче роль дигән сүз анда кинода. Менә син ничек уенны башлыйсың? Дебютный хаталар турында сөйли инде ул гомер буе 30 ел. Әллә миңа гел шул лекциялар эләгәме? Ул менә гел нигезгә, бәлки теге катлаулырак фәлсәфәне ул чыгармыйдыр бәлки YouTube'ка, бәлки ул. Бәлки шулайдыр, яшеннән да. Ну, теге киң тамашачыга таралган фәлсәфәсе аның бик гади әйберләр. Ну, мәсәлән, нинди дебютный хаталар җибәрәбез. Җибәрәм. Нинди мактаганга сөйнәбез, тәнкыйтьләгәнгә көйнәбез дигән шикелле. Тагы нинди үзебезнең без теге привязанностьтер үчә без бәйле әйберләр инде. Мәсәлән, минем образыма, кайвакыт мин үземнең образыма бик бәйләнгән булам. Менә мин хәзер шулай эшләсәм, мин үземнең образымны җимерәм дә, кеше нәрсә әйтер икән. Ну, шундый. Рекламада образ ничто, жажда всё, хәтерисеңме? Менә шул слоганны хәтерләргә кирәк. Имидж тебя имеет, имидж тебя имеет. Мин аны уйлыйм, эчтән генә кайбер әйберләрне миңа эшләргә ярамый кебек. Нишләп миңа ярамый? Имидж рөхсәт итми.
образ рөхсәт итмәү булып чыга. Ә миңа буддизмда күп очракта ошый фикер, без һәрбер кеше бер тапкыр булса да минем әнием булган дигән. Без теге юл чәчкән. Миңа ул фикер бик ошый. Мин әйтәм бит, мин аны башта тотканда, син уйлыйсың, ачулана алмыйсың кешене. Мин әнине яратам, әни образын башта тотасың бит инде. Һәм син ярдәм иткәнгә дә кемгәдер ачуланганда да мин иштән генә уйлыйм, бу кайчандыр менә бу минем әнием булган, шо тынычлан. Чыннан да буддизм ярдәм итә холыкны үзгәртергә. Тиз адымнар белән. Дөрес эшләсәң, ниятең дөрес булса. Һәм анда чыннан да тәкәбберлек белән эшләнелә бит эш. Мин бу кашында уйламыйдым. Нигә диннәрдә гел менә шулай итеп баш ию бар. Диндә гел баш ию бар. Һәм аларда буддизмда да бар ул. Миңа лама аңлаткан ие, бер таныш ламам. Менә шулай итеп баш иясең дә, ди, тәкәбберлек бетәргә тиеш ди. Кими, битми? Ретритка барасың киләм, син ретритка барып кайтырым. Ну, бер кашан барып кайтырым, Нинди син нигә барасың киләсең анда? Нәрсә өмет итәсең? Ну, тирәнрәк нәрсәдер аңларга, үзем турында, чөнки менә ыгызыгыга ләгәсең дә, менә мин ыгызыгыда яшим. Мин аны сизәм, тоям, ләкин ул ыгызыгыдан чыгу мөмкин түгел диярлек. Бик кыен. Чөнки син бер эш эшләгәндә инде икенчесе турында уйлыйсың, аннан соң сиңа монда телефонда хәбәр килә, аннан соң син каядыр барасың, каядыр тыгылышка ләгәсең, монда соң каласың дигәндә, монда кайтасың, балалар, хатын, эш фәлән дигән проектлар, анда социаль челтәрләр, кеше, күрше, тәнкыйтьләү, сөенү, киенү, шундый теге таган. Таганда утырып йөргән кебек. Күрә теге кай вакыт берәр кая барып, әз генә телефонны алып куеп. Тибетка барыргамы, кая барырга? Юк. Андый. Мин күп танышларым бар. Менә мин Тибетка барып практикалар ясарым дип әйткән кешеләр бар. Мин син монда башла. Менә теге Гишетинлайда һәм минем күршемдә, Бурятиядә укый торган күршемдә шулай дия. Үзе Бурятиягә китеп киткән, конечно. Ну, анда теге белем артты. Бик кызык, кстати. Ул менә барып җиткән бит инде монастырьга бик еракка. Итигелов монастыры, анда теге 100 ел элек тирән медитациягә киткән кеше һаман да утыра әле. Белмәгән кешеләр өчен инде. Казып алдылар, Итигелов дигән ул. Аның бит чәчләре үсә, тырнаклары үсә әле дәйме? Юк, бугай, юк. Ничәләр аны уңыйлар ул әле дә медитация икән? Ну, анда теге көнбатыш галимнәре килеп андан теге тикшереп, ул фән ягыннан, көнбатыш фәне ягыннан ул үле. Ләкин ни өчендер, менә аны алар да аңлата алмый, ни өчендер аның тәне ширемәгән. Һәм хәзер дә теге сасып ширеп ятмый бит инде ул. Бу инде могҗиза инде. Ләкин аны исән дип әйтү әйтеп булмый фән ягыннан. Чөнки йөрәк тибеше юк, хан йөреше юк. Һәм башкалар. Менә ул монастырьга килгәндә, тегендә лама әйтә икән, син каян килдең? Ул әйтә икән, мин Казаннан, Татарстаннан. Ул әйтә, сезнең бит анда ислам дине. Әйе, дип әйтә. Ул менә исламнан бөтенләй чит кеше. Мин теге бала чакта мәчетләргә йөргән кеше инде, теге әзмәс ислам динен. Ашларда утырган куллар күтәреп. Кимендә. Күпме ашларда әле, бер генә дә түгел. Күп машларда. Ул менә читтәнрәк узган аны, урап узган ислам дине. Яки ул аны урап узган. Менә ул килгәндә, әйе, ислам дигән. Син ник монда килдең? Бар Казанга кайтты, исламны өйрәнде икән. Сезнең анда устазларыгыз бардыр дип уйлыйм дигән теге лама. Мин Коръәнне укыдым дигән. Бик яхшы дин. Әйдә, син монда йөрмә, бар кайтып кит дигән. Теге әйтә, ну, мин монда килдем бит инде, әз генә белем алым инде, зинһар өчен рөхсәт итегез инде миңа, әз генә укырга. Яра, кал, син моннан мөселман булып китәчәксең дип әйткән. Шундый. Менә сиңа. Менә мин ул минем дустымның, аның исеме Илдар. Илдарның уңай үзгәрешләрен күргәч, мин аңа әйтәм, Илдар, менә син минем күз аллауымдагы син мөселманга ошадың дип әйтәдер. Чөнки ул теге тәсбих тотып утыра, теге ишми тартмый башлады.
дуңгыз итегенә түгел бөтенләй ит ашамый башлады. Сүз уңайыннан ул Бурятиядә бөтен ит ашый. Ашыйлар. Бөтен Тибетта да ашыйлар? түгел, чөнки анда бар шундый теге ниләр. Шигәйтергә. Искәрмәләр, кагыйдәдән искәрмәләр теге. Бездә дә бит кайбер очракта. Бу да бит инде ничектер без уйдыйбыз. Монах булса, буддист булса, ит ашамый дигән безнең фикерләр бар. Ләкин алар дөрес түгел ишнәндә. Монголиядә ашыйлар ит, Бурятиядә ашыйлар. Эшләшәләр юк инде әле. Бигрәк тә бу вакытта. Бик салкын, бик кырыс һава. Энҗи онда яши, монах була, монах түгел инде менә шунда ук академиядә. Анда ит кенәдер бит инде, ит һәм хамыр. Менә ул ничектер ашамас булдыра һаман. Сакланам. Менә шулай итеп укуын дәвам итә. Кем белә, шундый да бәлки. Анда урыс телендә укытыла инде, әйме? Анда берничә тел өйрәнә. Анда кешеләр үзара бурятча сөйләшәләр. Белемне тибет телендә бирәләр. Күп кеше менә аны да белмәйди. Күп кеше белми, Кытай Тибетны яулап алган, үзләрен оккупировать итеп алган булып чыга име. Һәм бөтен буддистлар кем кача алган, алар качканнар Һиндстанга, һәм алар Лаос шәһәрендә, Лаос территориясендә яшәп яталар. Шунда Далай Ламада яши. Мин аны каян беләм? Мин Индиядә яшәгән вакытта Кытай егете белән эшләгән идем. Индиядә. Һәм бу уже безнең эшебез бетте. Мин Кытай егете әйтә, мин хәзер Лаоска барам ди. Әйдә минем белән ди. Анда Далай Лама. Миңа ничә яшь булган микән ди? 22 микән, 24 ме? Мин башсыз инде. Далай Лама киткән дә белмим. Син Кытайда булганда? Һиндстанда булганда. Син Һиндстанда. Һиндстанда булганда. Мин Далай Лама кем икәнен белмим. Тибет оккупирован икәнен дә белмим. Мин берәйберне дә белмим. Бөтенләй менә шундый менә Татарстан белән яшәгән бала килә Һиндстанга һәм менә бу мәгълүмат мин аңламыйм аны. Аны белән барасы булганын. Мин Кытай кешесе булсам да мин барып гафу үтенәсем килә үземнең халкым өчен Далай Лама алдында дип. Ул шунда Лаоска барырга җыенадыр. Һәм мине чакырган. Мин бармадым, дурак булып калганмын инде. Барырга кирәк булган дип. Хәзер мин үкенеп йөрим, чөнки Далай Ламаны мин хәзер күререм. Күрәсе килә. Уралашасы килә. Менә. Бай түгел. Далай Лама дип мин аягына егылмас идем инде әлбәттә, ләкин менә андый шәхесләрне күреп аласы килә. Алар янында бер бүлмәдә, бер аурада әйтәләр бит инде. Мин үзем ретритларга елга бер тапкыр барам. Тырышам барырга. Алар бар Мәскәүдә, Мәскәү астында, Подмосковье. Зеленодольскта бар, бер-ике тапкыр Зеленодольскта. Мәскәү артында булам. Бардыр бер авыл. Карлай. Зеленодольскта булдым мин. Берничә тапкыр 5-7 көнлек ретритларда сөйләшергә ярамый әлбәттә. Һәм практика. Саат 4-тән торасың да, тотынасың практика ясарга. Рәхәт. Барып кайтсам була, кирәк булса. Бире алам сиңа. Менә хәзер мин яшәгән урында анда да бар. Анда да шидер ретритный мәйберләрне, анда да барырга уйлыйм җәй көне булса бер 5 көнгә. Яхшы практика. Ял итәсең. Ләкин, син тикшерергә кирәк үзеңне дисең. Шундый авыр ул кеше сине бесит. Прям син яратмыйсың кешеләрне бер мизгел, бер эш. Шул вакытта. Бер 3-4 көн, 5 көн ретритта 4 көн син кешеләрне күрә алмыйсың, ачуың чыга. Бер сүз әйтә алмыйсың. Анда кеше күрмисеңдер, күрәсең. Анда күзне күтәрергә ярамый, ләкин алар сине ачуың чыгарадыр, күзне күтәрмичте. Кемдер кыштына, кемдер нәнә, кемдер сөйләшә. Ярамый бит сөйләшергә, ау сөйләшә. Минем ачуым чыга. Исне утырасың. Җиннәрен. Шундый ачуың чыга. Аннан 5нче көнне уйлыйсың, юк, алар барсы да шундый яхшы кешеләр икән дип китәсең. Менә үзең белән калу булып чыга инде. Кеше арасында булсаң да, син үзең белән каласың. Үз фикерләрең белән. Алар фикер тотам бит ул. Бер кашан да. Менә буддистлар индуизмдан нәрсә белән аерыла? Медитация. Индуизмда әйтәләр, бүтән фикерләр юкка чыгарга тиеш дип әйтәләр. Буддизмда фикер артыннан барма дидер. Чөнки фикер булмавы мөмкин түгел дип аңлатыла. Чөнки минем башымда фикер булмасын әле дигән фикер инде фикер. Аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Шуңа күрә менә син квартплата түләргә кирәк әле, квартплата түләр өчен телефонга керергә кирәк дигән уй белән китсәң, бу дөрес түгел. Квартплатага түләргә кирәк дигән уй булса, ул узып китә тиеш. Дальше. Балаларны сайтан урак китә. Менә шундый уйлар
Ие. Ну, Гишетинлейда күлә ул этеге уйламыйча утыручылардан. Сен уйламыйча утырасың. Ну, маймылда уйламыйча утыра. Сен шуңа омтыласыңмы? Сен уйламыйча утырганнан синең теге ичке проблемаларың хәл ителми, синең теге аңыңда булган. Шул дебютный хаталар хәл ителми. Шуңа күрә анда бит теге мин аңламыйча ике төп юнәлеш бар инде медитациядә. Берсе ул бер фикердә генә игътибарыңны тотып тору, күпмедер вакыт. Суларга, Сулашта, я бер фикердә, мәсәлән. Бер фикердә. Аннан соң төрле юнәлешләрдә инде шул. Мәсәлән, сулышта, фикердә, анда тәнд. Ия. Булай мин бер шаккаттырган монах бар иде. Мәскәүдә ул менә утырды да, лекция бара. Мин ялгышан карап алдым. Һәм ул күзен йоммый. Менә бу утыра. Берничә утырган. Ас мин килеп сорадым, ул әйтә, мин 3 ай караңгыда медитациядә булдым ди. Менә шулай итеп йоклап китмәсен өчен шул өйрәнгәнем ди. Алар анда йоклап китмәсен өчен чәчләрен үстерәләр икән. Не бер өчен, не монда өсте. Һәм бәйләп куялар индир бауга. Башын искенеп киткәчне уянып китәсен. Тагын яңадан утырасың ди. Вай, шумасың ди, йокыга тагын утырасың ди. 3 ай караңгыда. Ничек бош китмәскә тиешиме? Может, киткәндер. Бәлки. Аны тикшереп булмый. Или безнеке киткән. Может, кайтады була, утырды. Безнеке киткәндер. Аннан соң безнең бит инде Бусти бар. Безнең бар Бусти дигән әйберебез. Нәрсә ул? Бусти ул менә безнең яраткан фанатларыбыз безгә акча җибәрә ала. Матди яктан ярдәм аларга. Һәм алар өчен без эшлибез шундый аерым бер чаталар. Рубрика. Сәхифә. Әйе. Һәм ул сәхифәдә без бирәбез сорау. Һәм син үзең бу сорауны уйлап таптың. Рәхмәт сиңа моның өчен. Кайнатма. Юрау сәхифәсе бар бит безнең име. Һәм ул хәзер безнең яңача узачак. Син беренче безнең менә бу эксперименталь юрауда катнашучы. Җырлар не яратасың дип беләм. Тыңлыйсың дип беләм. Әйе, сәдер тыңлыйм инде. Синнән кирәк булачак бер сорау. Име? Мин сиңа сойларга 5 җыр бирәм. Җырчы исемен әйтәсең. Андыйга мин оста түгел. Юк, син бер сорау бирәсең миңа име? Сиңа кызык булган, юрарга теләгән. Мин сиңа 5 җыр бирәчәкмен. Я ми music label'ыннан булган җырлар, җырчыларны яки төркемнәрне, әлбәттә. Һәм син аларның берсен сойлап буласың да, миңа минутын һәм секундын әйтәсең, һәм без шуны тыңлый башлыйбыз да, беренче җөмләсе яки беренче сүзләре ул синең соравыңа җавап булачак. Менә. Әзерме? Теге нәрсә Бусти дидеңме син? Бусти, әйе. Бустидагы сүзләрне кулланырга ярамый инде. Бустиларда ярамый. Соравың бармы? Мотор гына булырга дишенем. Нинди булса соравың бармы синең безнең юрау сәхифәсенә? Әйе. Әйе. Минем бар бер сорауым. Тормышның мәгънәсе нәрсәдә? Яхшы сорау. Сине борчый әлбәттә. Кытышкыч борчый дигән. 5 җыр хәзер атап китәм, син берсен сөйләячәксең. Азат Гыйльметдиннең Мин кабат дигән җыры. Ялгышлар дигән җыр Алия Нур. Ятмас Дусайның Шәйсез җойсыз җыры. Илгиз һәм Малсиның Топ дигән җыры. Һәм Фәүзиянең Яңалыклар. Менә кайсын бәлки карап җиңелрәк булсалар. Илгиз һәм Малси Топ. Топ. Яхшы. Илгиз бит безнең ул не шуны? Садгуру. Җирән чәчле. Җирән чәчле. Димәк, миңа кирәк 2:59 вакыты бар бу җырның име. Шуңа күрә син 1:35. 1:35. Безнең җәй башланды әле. Безнең җәй башланды әле генә. Тикмиктер бу көннәрне хәзер үк сагнам өзелер. Күңелдә бар ул. Әйтерсең давыл. Сине илтә юл. Бар ул тап бәхетеңне. Рәхмәт, Шәйхрази. Ну, димәк, җәй башланды гына. Шундап бит әле, язда башлана гына. Юк, менә тормышның мәгънәсе ул җәй.
Ие. башлануы. Булды. Без бетердек. Ие. Без молодцы. Уа! Рахмәт сиңа. Зур. Мен эшкәртәм бу. Мәгълүматны. Ие. Рахмәт. Берничә көн. Тагын көтәбез, яме. Яра. Кайнатма.